Үзәк универмаг тукталышы. Казанда масштаблы реконструкциядан соң түсім ачылды. Дөрес, ул хәзер үзәк универмаг дип түгел, уникаль осталык үзәге дип атала. Әлеге үзәк сумнан нәрсәсе белән аерыла? Әйдәгез, бергәләп карыйбыз. Беренче катта ук ике күргәзмә каршы ала. Берсендә рәссам Әнвәр Сафетдиновның, икенчесендә заманча рәссамнарның эшләре күрсәтелгән. Жырласам жырларым, согышымны яңарда. Таңнар атса таңнарым, кичләр җитсә кичем согышлы. Нишләтергә дуслар, йөрәктә. Үзәктә 70-кә якын остахана эшли. Төрле юнәлешләр бар. Эшләнмәләрне сатып алырга һәм үзеңә ясарга өйрәнергә була. Монда казанлылар, шәһәр кунаклары мастер-классларга килә алачак. Идел буе халыкларына багышланган күргәзмә бик ошады. Биредә төрле халыкларның милли кием комплексларын һәм кул эшләнмәләрен күрергә мөмкин. Үзәкнең иң аскы этажында таш аяк ярминкасы эшли. Монда шулай ук төрле осталарның эшләрен сатып алырга була. Арысаң, фудкортка кирип ял итә аласың. Фотога төшәргә яратучылар өчен бөтен үзәк буенча матур локациялар бар. Сезгә яңартылган сум ошыймы?